Тапшырының алдагы кутлау сәламен без Иске Кулатка районы Яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Иксанов Рушан Рәхимҗан улы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Фәридә Шикуровна, Оренбург шәһәреннән абыйсы Рамил, җиңгәсе Зифа, племянниклары Илнар, Ришат, Иске Кулаткадан апасы Фирдәвес, җизнәсе Рөстәм, Владивостоктан племянницасы Юлия, тормыш иптәше Дамир, балалары Алин, племянницасы Регина котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Шул теләкләргә Субаевлар, Фатхуллиннар, Сайфуллиннар, Саляевлар, Сафаровлар, Арифуллиннар гаиләләре, бала оныклары, оныкчалары белән кушылалар. Кадерле балам, сөекле энебез һәм абыебыз 45 ел элек гаиләдә 3нче бала булып дөньяга аваз салды. Мәктәпне тәмамлап СПТОда белем алды. Гомере буе туган авылын, туган җирен яраткан сөеклебез бер генә көндә читкә китеп яшәргә дигән уй белән янмады. Киресенчә, бар теше, тырнагы белән туган нигезенә ябышып, авылда төрле крестьян фермерлык хуҗалыкларында хезмәт итте. Балама әти назында артык иркәләнергә язмаган булган. Иртә үлеп киткән Рәхимҗанымның бар вазифаларын Рушан үз өстенә алып, төп нигезендә хуҗа булып, миңа, әнисенә олы терәккә әйләнде. Рамилем үз гаиләсе, Фирдәвесем үз гаиләсе белән яшәгәнгә ул аеруча миңа, әнисе өчен бик тә кадерле балама әйләнде. Кешелекле, киң күңелле балам бар туганнары өчен дә бик мәрхәмәтле булып яши. Кем мөрәҗәгать итсә дә ул бер генә кешене дә кире кайтарып җибәрми. Барчасына да хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Игелекле балама шушы изге гамәлләре өчен ике дөнья бәхет сәгадәтен чигергә насыйплар кылсын. Кадерле улым, сөекле энебез һәм абыебыз, рөхсәт ит сине матур, юбилейлы туган көнең белән котлап китергә. 45 яшь иратлар өчен бик матур, дәртле, яшьнәп торган гомер чоры. Сиңа беренчедән нык сәламәтлек, олы бәхет шатлыклар, тау кадәр сөенечләр телибез. Алдыңа куйган бар максатларыңа да ирешергә насыйплар кылсын. Бар хыялларың да чынга ашсын бер үк. Без сине һәммәбез дә бик яратабыз. Әниебезгә, апабызга терәк булып торганың өчен аерым рәхмәтләрне укыйбыз. Алда да, якты дөньяда тик шатланып һәм сөенеп, туганнар белән аралашып яшәргә насыйплар кылсын. 45 тулды улыма, бүген гүзәл бәйрәме. Бар туганнар юллый аңа җылы теләк бәйләме. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Бәйрәмендә олы бәхет телибез сиңа бит без. Бар хыялың чынга ашсын, максатларыңа иреш, бу дөньяның күркле кулы булып балакай җитеш. Ярат та, яратыл да син, бәхетле бул һәр чакта. Шатланып синдә булабыз кадерлебез кунакта. Ачык йөзең, шат күңелең шундый ук булып калсын. Алда яңгырар җырыбыз, бүләгебез булып барсын. Кадерле Рушан Рәхимҗанович, бар теләкләр чынга ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән
yüzlerin бәхетләр сирпеп карасын. Her şak күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтәгенер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтәгенер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул